Семья bilen bir saylanıda kaldırganımız yok. Политический активность көчәтергә тырышабыз, гражданский должностьларга тырышабыз. Быел да килдек. Рөстәм Нургалиевич сайладык. Безнең Нургалиевич әйтсәк тә ярый бит инде кем икән, яшерәсе түгел. Не дигән чагында инде бүгенгә бигибәт кенә яшәп ятабыз бит. Татарстан инде башка төбәкләр белән йөргәндә әйбәтрәк, матуррак җирләрне үсбәйтеп булмасын, ташланган җирләр юк. Менә йөргәч инде без йөри торган. Күрәбез чүскән җирләрне. Бу инде алты ялга ягына карап әйткән чагында. Инде башка социаль яктан караган, социаль инфраструктурага караганда акташ гомумән дә матур бит инде. Менә бүген чыгып караса, башка җир белән чагыштырганда чәчәктәй утырабыз. Бер көндә генә халыкны тәрбияләп булмый бит инде. Дәлбай кеше киләчәк матур халык әнә менә кергәндә карап торам. Елмаялар, бала-чагалар белән киләләр. Әйбәт матур, нәкъ кеше праздникча. Шул 619 saylov uchastkasiga bizning saylov uchastkasida 1377 saylovchi kira. Endi 11-12 kunlarida xalq bek aktiv bo'ldi. 71% ayaqdan saylovchi bizni holdan saylab qo'ydilar. Bugunda kun bek motor, xalq bek aktiv ertadan kela. Chunki ilibizning, rayonimizning kelajagi belgilanib turgan kun. Kimni qolgan kishilarda kelib bitib endi bek motor sonlar bilan bugungi saylovni tamomlasa degan tilakda qalam. Rahmat deb saylovlarga kelasiz.